Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Пенза өлкәсе Неверкино районы Алеево авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Юсупова Галия Нязыйв кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән безнең тапшыру аркылы аны ихластан бер туган сеңлесе, гүзәл тормыш иптәше Рамис, балалары Линара һәм Самир котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешем, сөекле апам 1971 елның 6 сентябрендә Алиево авылында дөньяга килгән. Олыгайып тормыш иптәше, кадерле җизнәбез Хәсәнне очратып, матур гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә 30 ел яшәп, 3 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә бер яраткан оныкларына кадерле әби һәм бабай булып матур гомер кичерәләр. Апам, син бит безнең үзең дә фәрештә сыман бик йомшак күңелле, тыйнак холыклы. Әйткән һәр сүзең синең эшең белән туры килә. Гаиләң тәртипле, эшләгән эшең сокланырлык. Без горурланып яшибез апам синең белән. Апабызның хәленнән килмәгән эше дә бик аздыр. Ул уңган, тырыш, бар эшен җиренә җиткереп эшләргә тырышучы хатын. Аның асыл сыйфатларының берсе ярдәмгә ашыгу. Аның һәр чак авыр вакытта сиңа кирәкле киңәше дә, шатлыгыңда мактарлык сүзләре дә табыла. Якыныбыз, менә инде сиңа да 50 яшь тула. Хатын-кыз өчен бу вакыт, бу чор үзенчәлекле диләр. Руслар әйтеме буенча 50дә хатын-кыз яңа гына төпле акылга утырып, акыл иясенә әвереләдиләр. Сиңа карап аңлыйбыз бу әйтемнең дөрестлеген, чөнки син элгергән җимеш сыман бик матур. Көн сайын апа хәлләрең ничек дип шалтыратып хәл белешүләрең үзең итарасың кадерлем. Рәхмәт бу тормышымда бар булуыңа. Син минем сердәшем дә, киңәшчем дә кадерлем. Гомерең барышында кайгы-хәсрәтләргә юлыкмыйча, олы бәхетләр, шатлыклар татып яшә. Бел, без сине нык хөрмәтлибез һәм яратабыз. 50 яшькә җиттең бүген, шатланып туя алмыйбыз. Улыгайдың диеп әйтеп һич шиксез куя алмыйбыз. 30дагы сыман япь-яшь, бик матур күренәсең, ләкин акыл тәҗрибәңне син туплап өлгергәнсең. Табының кырган, кунакчыл син, елмаймыйча көн үтми, синең сыман кешеләрне кемнәр икән үз итми. Без дә сине үз иттек бит, шуңа җыйдык бүләкләр, шын йөрәктән ташып чыккан, олы булган теләкләр. Хөрмәтле Галия Назыйфовна, якыннарыгызның музыкаль бүләгендә бары сезнең хөрмәткә юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Көнеңе бүген төрле бүләкләр, чыны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык тақайды да бул икебез бергә, айырмасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Аяз булсын тормышың күгә, кояш нурын сибә тик сиңа бүген. Сагышларны онып, елмаеп яшә, йолдызларда күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда.
Turmuş yollarında bir köp güç kirek Yürektegi jırını jirge taratıp Jırlıyım senin üçün seni yaratıp Günelene şatılık olsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina abır çaklarda Günelene şatılık olsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina abır çaklarda Tuğan kınını bügen Türlü bülekler Çını köngülden çıkan Matur tilekler Şatılık ta kaygıda Bulik biz birge Ayırmasın yazmış Bizine ömürge Köngülene şatılık olsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina ağır çaklarda Köngülene şatılık olsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina ağır çaklarda Köngülene şatılık olsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina ağır çaklarda Köngülene şatılık olsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina ağır çaklarda